бик зур рәхмәт. Бүтән җитәкчеләр исеменнән, бүтән Азнакай халкы исеменнән сезгә шушы олы рәхмәтемне җиткерәм. Сез инде укуда да бишлегә укыйсыз, шулай төрле конкурсларда да катнашасыз, җиңеп чыгасыз, бүтән яклап. Без инде һәр вакыт сезнең белән горурланабыз. Безнең Азнакай кызы, Азнакай районыннан дип, без инде сезнең белән һәр вакыт шулай горурланабыз. Рәхмәт әти-әниләрегезгә, бик зур рәхмәт укытучыларыбызга. Алар инде тырышалар. Но иң рәхмәте инде сезгә. Сез инде көне-төне тырышасыз, укыйсыз, спорт белән шөгыльләнәсез, бийсез, җырлыйсыз. Әйткәнчә инде менә күпме конкурслар була республикада. Һәр вакыт менә безнең Азнакай балалары һәр вакыт алар җиңеп чыга. Матур итеп яшәргә язсын, хөрмәтле балаларыбыз. Без инде барыбыз да шул балалар дип яшибез. Балаларыбыз акыллы, исән сау булса, тәрбияле булса, әти-әнидән дә бәхетле кеше юк. Без җитәкчеләр сезнең өчен тырышабыз һәр вакыт. Сезнең өчен менә Азнакайда яхшы булсын, мәктәпләребез яхшы булсын, яңа ел чыршысы яхшы булсын. Күреп торасыз, нинди матур шәһәребез, күпме яңа объектлар төзелде, яңа елга ничек әзерләнде. Менә һәрбер оешманың, анда инде сезнең әти-әниләр дә катнашты. Һәрберсенең өлеше бар. Арсей Зуфарович, бүгенге бәйрәмгә килүебез белән без бик бәхетле. Яңа елны һәркем дулкынланып, ниндидер могҗиза булуыны ышанып көтә. Карагыз әле, монда ничек матур. Ә шәһәребез бизелеше әкиятегә кебек. Мәктәбебезне бизегәндә без үзебез дә бик теләп катнаштык. Арсей Зуфарович, безгә бүгенге бәйрәмне оештырып, могҗиза бүләк итүегез өчен бик зур. А где все? Опять прячутся? Ребята! Привет! А теперь давайте все дружно споем новогоднюю песню. Встали! Мне однажды летом приснился Новый год. По зеленым травам Снегурочка идет. А ко мне с букетом из ромашек заявился Дедушка Мороз. И такой мелодист волшебный преподнес. Новогодние игрушки, свечки, кошки. Интересно, ну-ка? Угадали? Ага, кто поет?